Hürmetli dostlar, bugün Şirat'tagi özümüzün Sabantun oşuk deb e'lon etamiz. Borigizlar birgalashib tugan tilini birgalashib jırlaymiz. Hazirsizmi? Haydangiz birgalashib zamonida. Kaderli millettaşlar, hanımlar, efendiler, balaçagalar, barchagızın da bizden Amerikan Tatar Cemiyeti Başkarma Komiteti isiminden жылы selamlar bilen tebrik etem. Şuşu Sabantuy uңайı hem de şul uңайdan hürmetli etilerimizden bayrami bilen. Ayırmalı bu mene yaңа kişiler kile. Yılda dibetirdik mene yaңа kişiler kile. Алар табалар мында татарлар белән оралашалар, шашырашалар. Бу инде мине дә шатландыра, башында шатландыра дип билем. Һәм нәрсә белән аерылды? Яңа кешеләр җырлый, яңа талантлар барлыкка килә. Гомумән ел сайын ниндидер яңа булып тора инде. Татарлар күбәя, оралашалар, табышалар. Шунысы шатландыра. Радик, давай, Радик! Это половина побеждает всегда, давай! What's the team name? Ашеп, Талиян гармоннары белән Сабантуй дип җырлар белән башлап җибәрдек үзебезнең бу чыгышларыбызны. Һәм бик тә сөендек менә шушы Ирак диңгез арты илләрендә гаҗәеп тарихи булган Америка илләрендә халыкны шулай матур итеп җыелып Сабантуйларда хезмәттән соң ял итүләре гаҗәеп матур булды.